Ульяновск шәһәре соңгы елларда бөтен Россия халыкара бәйге һәм спорт фестивальләре уздыру мәйданчыгына әверелде. Башка спорт төрләре белән бергә биредә 20 елдан артык татар көрәше буенча да Идел буе төбәкләренең зур бәйгесе үткәрелеп килә. Бүгенге грек-рим көрәше буенча оештырылган ярыш спортның әлеге төре буенча өлкә федерациясенең элеккеге президенты, моннан 10 ел элек фаҗигале төстә вафат булган көрәшче Рамис Садиев истәгенә багышланган. Мы сегодня проводим турнир в память о человеке, который внес огромный вклад в развитие борьбы на территории нашего региона, но и в самой физкультуры, самого спорта на территории нашего региона. Поэтому хочется, чтобы такой турнир проводился из года в год, участников было у нас больше. Бәйгедә Идел буе федераль округына кергән 11 төбәктән иң көчле көрәшчеләрнең катнашуы турнирның илебездә ни дәрәҗәдә танылуы һәм югары абруе хакында сөйли. Я хочу сказать, что он очень хотел, чтобы Ульяновск развивалось, и в дальнейшем были и чемпионы России, чемпионы Европы, чемпионы мира. Очень хотел. Поэтому он очень стремился, помогал. Поэтому не зря, допустим, скоро у вас построится зал единоборств, и у вас будет свой зал. Узган гасырның 90-нчы елларында өлкәдә әле беренче сабан туйларını оештырганда ничек кенә авыр булмасын, Рамис һәр чак беренче булып ярдәмгә килә иде. Исән чагында ул һәр елны сабан туйны оештыручыларның беренче сафында булды. Когда бы я не обращался к Рамису поддержать, помочь, никогда не слышал от него: не могу, нет возможности. Он говорил так: какие бы времена трудные не были, а праздник должен быть. И вот в честь его имени, в честь его фамилии мы проводим на праздник Сабантуй борьбу көрәш. Рамис үзенең игезәк ике улын Данис белән Фиделне дә кече яшьтән үк спортка алып килә. Суворов училищесында белем алучы малайлар бүген икесе дә көрәшчеләр келәмендә бил алыша. Ел сайын узучы әлеге бәйгене Рамисның әти-әнисе дә калдырмый. Шөгыльләнәләр анда да. Берсе бокс белән, берсе футбол белән, һәр вакыт заняты. Укыйлар яхшы. Бик каты яхшы укыйлар. Спорт белән занимать ителәләр, укулары ошый, анда тәртип. Прямо шатланабыз бик каты анда укырга керәлүләренә. Турнирда 150-дән артык егет иң оста һәм иң көчле көрәшче исемен алу өчен көч сынашты. Беренчелекне Ульяновск командасы алды, икенче һәм өченче урыннарны Пенза өлкәсе белән Мари иле вәкилләре бүлеште. Турнирга берничә көн кала Рамисның дуслары һәр елдагыча аның рухына багышлап шәһәр рестораннарының берсендә зурлап Корбан ашы мәҗлесе дә уздырдылар. Ел сайын Корбан салабыз, мәҗлес зыябыз. Бу инде безнең обязанность кебек. Старший товарищ Рамис абыны хөрмәтләргә, Корбан саларга, дага сарарга, оны җимакта булсын сорыйбыз. Ата без менә кеше үлгәннән соң гамәлдәфтәр ябылмый. Ник? Потому что аның туганнары кал, дуслары кала. Менә шул мәҗлесләрдә как раз менә аның искә алу белән Аллаһ Тәгалә иншалла аның аҗир гамәлдәфтәрен ачып иншалла аҗир саваплар языла. Бөтен аҗир саваплар алырга китә, мәктәбезгә китә иншалла. Менә шул мәҗлесләрнең файдасы шул. Халык дөрес әйтә. Әгәр сине бу дөньядан киткәч тә искә алып, яхшы гамәлләреңне хәтерләсәләр, димәк, син бу якты дөньяда юкка яшәмәгәнсең. Ульяновск өлкәсеннән Рамис Сафин, татарлар.